Баланы оқша белән эш итәргә, кайчан һәм ничек өйрәтергә, күптән түгел генә татар телен өйрәнүгә һәм татар мәдәниятен үстерүгә багышланган проектлар конкурсы кысаларында Казан мэриясе ярдәме белән басылып чыккан «Оқша иленә сәяхәт» китабында мавыктыргыч итеп шул хакта сөйләнә. Бүген без китап авторлары Дания Нәгыйм белән Алина Бикмуллинаны студиягә кунакка чакырдык. Алар белән журналист Миңназыйм Сәфәров сөйләшә. Hayırlı gün Alina Hanım, hayırlı gün Daniya Hanım. Sensiz. Hayırlı günler. İngilizce sizni яңа гына табадан төшкән дип әйтәләр шарыкта басылып чыккан, бу ел гына басылып чыккан китабыгыз белән тәбрик итәм. Кече мәктәп, кече яшьтәге мәктәп балаларына дип атап чыгарылса да, мин баланың эш оныкның бабасы буларак китабыгызны бер тында укып чыктым дип әйтә алам. Алай гына түгел, мин уртанчы оныгыма сиңа бик кызыклы бер китап кайтам дип вәгъдә әйттем. Бүген Алла бирсә тапшырасың, алып та кайтырмын. Менә балалар укымый дип, китап укымый дип зарланышкан заманда шунда китапка алынуыгызның сәбәпчесе нәрсә булды? Икегезгә дә шундый сорау бирим. Иң беренче чиратта безнең үзебезнең дә икешәр бала, минем дә 2 бала, Даниянеке дә 2 бала һәм уйлаштык инде менә үз телем проекты турында ишеткәч, темаларны карый башладык һәм шу акча темасына тукталырга булдык. Чөнки ул беркайчан да искермәй, һәр заманда актуаль. Ул хәтта акча үзе кулга тотып булмый торган заманда да акча төшенчәсе бар булган, товарлар алмашы булган. Аның бары тик формалары гына үзгәрә бара, ләкин аның төп белгиләнеше үзгәрмәй. Шуңа күрә менә шу темага беркайчан да искермәй торган һәм һәр вакытта актуаль булган темага тукталырга булдык. Бүген бигрәк тә. Бүген бигрәк тә һәм ул безнең балаларча ничектер тыйлганрак табу, бу кырыйга килмәгез, картага тимәгез, акчага кагылмагыз. Без эшлибез, ничектер балаларны читкә терәбез. Без менә ничектер аларны якынайтып, аңлатырга булдык. Каян килә ул, ничек эшләнә ул, нәрсә ул. Гомумән менә акча төшенчәсе белән шу китап аркылы таныштырга теләдек. Мин өстәп үтәсем килә, миндә 2 ул тәрбияләп үстерәм ирем Илназ белән һәм аларга акча темасы кызыклы, алар инде күрәләр акчаны, ләкин тирәнтен әле аларның белемнәре юк. Мәктәптә акча турында гомумән өйрәтелми һәм русча китаплардан гына аларга укып өйрәтәбез, ләкин русча китап инде ул русча китап, әмма безнең үз телебездә булган һәм үзебезчә язылган, үзебезнең сюжетыбызны корып язылган китапны кулыбызга тотасыбыз килде һәм шушы хыялыбызны Алина белән бергә тормышка ашырдык, Аллага шөкер. Менә бүген безне карап утыручы тамашачылар әйтергә мөмкин инде, балалар булай да безнең акча дип безнең арттан шашып җырлыйлар инде. Тагын сез нәрсә өйрәтергә җыенасыз икән дип кыскача гына шул турыда дип әйтсәгез, китапта нәрсә турында сүз бара, ничек? Китапта безнең сюжеты булайрак. Бер Камил исемле егет, 8 яшьлек, һәм ул бердән малай, ул бердән бер бала, аңа игътибар җитми, әтиәниләре тарафыннан, әтиәнисе һәр вакытта шәһәр гаиләсендә типик шәһәр гаиләсе. Да шундый ук хәлләр, һаман акча дибез, улым торып тор, улым көтеп тор, тормыш куабыз. Һәм балага игътибар җитми. Хәтта аның акыллы сәгатьләре дә бар, акыллы алисасы да бар, аның колонкасы да бар, бөтенесе дә бар, ләкин аңа гади аралашу җитми. Әтиәнинең аның белән бергә булу, вакыт үткәрү менә шундый гади генә төшенчәләр җитми. Һәм бер заман Алисә колонкасыннан Алисә килеп чыга да, һәм ул менә шундый нидер проблемалары булган балалар яна чыга торган бер персонаж дип уйлап таптык без аны. Камил яна чыгып, ул алар икесе бергә акча дигән сәяхәткә дустына әверәме? Дустына әверәләр. Һәм менә шу әсәр дәвамында Камил үзенең эшендәге проблемаларын да чишә. Шул вакытта ул нәрсә ул акча, каян килә, җиңел генә биреләме ул, авыр биреләме ул, мәсәлән, Казанның 1000 еллыгын билгеләүдә акча нинди роль уйнаган, шул темага үзебезнең милли темаларга да әзрәк кирип киттек. Гомумән чит илләрдә акча нинди формалары булган, кемнәр уйлап тапкан, беренче акчалар каян барлыкка килгән, без үзебездә кирип киткәч, үзебезгә шуң кадәр зур мәгълүмат тупладык. Үзебезгә дә бик кызык булды. Әле миңа бигрәк тә, чөнки мин гуманитарий, Дания әле ул безнең белгечлеге буенча финансист. Шуңа күрә ул темаларны гомумән безнең терминнарны Дания эшләде. Нидә терминнарны алабыз, аларны ничек бирәбез, аңа ышанып тапшырдым. Мин сюжет буенча күбрәк әйдәп әйтәбез дип шулайрак кырдык. Бу бер генә китап булып калмасмы? Менә без бит инде заманында Гадел Кутуйның Рөстәм маҗараларын укып үскән балалар барыбыз да, әйме? Ул чордан бирелә. Хәзер дә укыйлардыр дип уйларга кирәк ул маҗараларны. Менә бу Камил маҗаралары булмасмы? Чөнки тормышта бит Камил үсә бара, Камилнең проблемалары да, тормышка карашы да икенче үзгәрергә мөмкин. Без менә Дания белән яза башлагач китапны шуңа кадәр илһамланып киттек, бу yerдә сюжет төзегәндә. Әйдә, бу бит
бит инде Алиса төрле проблемалы балаларга чыга дип. Бәлки менә монсында без акча темасын ачтык. Хәзер мәсәлән, бер инвалид янына чыга ул, аның проблемаларын шиша. Аннары тагын икенче проблемалы балалар. Әйтәм, сериялап чыгарып була бит бу китапны, әйтәм, шул ук Алисаны колонканы кулланып, без аны уйладык, ләкин әлбәттә шул акчага килеп төртелә беренчедән. Алла насыйп итсә, бәлки киләчәктә тагын да китаплар чыгарып булыр. Алина Бикмуллинаның инде моңа кадәр язылган "Йолдызлар шулай куша" дип исемләнгән балалар һәм яшүсмерләр өчен чыккан хикәяләр китабы да бар һәм ул бик ошады үземә һәм Алина Анда да шул балалар проблемалары турында бар, әти-әниләр проблемалары име? күбрәк мәктәп балалар темасы һәм Алина инде аның бу юнәлештә шактый тәҗрибәсе бар дип әйтергә мөмкин. Шуннан чыгып һәм киләчәктә дә мин булмасам да, ул булса да шушы юнәлешне алып барыр дип өметләнәм. Амин, шулай булсын. Чыннан да менә бу китап бүген без сөйләшкән китап име. Ул балаларга гына түгел, үсмерләргә генә түгел, әти-әниләргә дә атесланган дип атар идем мин. Чөнки шундый заманда яшибез. Катлаулы заман дип бер-беребезгә зарланабыз, име? Һәм гаилә мөнәсәбәтләрен җайга салырга кирәк бүген. Аның кайберләренең мөмкинлеге юк, вакыты юк һаманда. Менә бу китапны кулга алган ата-аналар миңа калса менә төшенерләр нәрсә икәнлеген. Заманның, баланың нәрсә икәнлеген, име? Шуңа күрә соңгысы булмасын, уңышлар насыйп булсын сезгә. Бик зур рәхмәт, амин. Исәнлектә күрешик, сау булыгыз. Сау булыгыз.